Хагалахан бастан кустан хаалаут. Жике кустарта, үс куста. Икки тегенче 13-ке. Онтан это шелковый китайский курсала калбитер икки тегенче 13-ке. Оға хаалдым этон. Түйет чөп пускан аалбутын ите. Февраль идерге. Кораттан атыла. Тепели пелка барин барта кораттан. Тепели кануларытан ден кораттан аалтым ите. Киндер ман туга хогос, аранга хогос идге тулактактар. Улханның мәһәддәспәттәр бу. Алар ман нәрсә тигбә ман хүбә беш тиг булан тураллар. Отут чәтәгә кигә булакта дигән. Хүбә беш тиндән үлләттән аспытын. Бу ел улус ванна местная администрация улус гран көрбүтә бу ел. Оленете объект маалулаттан курсы нәгъмәтә. Ванна местная субсидия көрбүтә. Оле бу качы көрәннәр бу кахыга натыла һәм җәбили улака натыга ман маһынга тахарар турам бу. Буана намасиптан хакастан алтар бутын моны. Аны бу каганы томан хантар гомтар бута. Тонна билин ото эдерчат үлелен нада вайлакка көрөлөрөн билин жон тухан нада эдерчат. Билин эдер үчкә кеме элбагонан. Мен ман граннар ден киссе Kuttanan ollut vaikka varani hehtarinnaat. Atabi man koreatikka heti tuo kurssalar man tarinkalar fazanlar man perepelkalar kitaiski kurssalar niin kurssalar nahatavut ulatavut